Сәләт минем өчен ул мөхит, сәләт минем өчен ул дуслык, сәләт минем өчен ул дәрт. Сәләтнең гомумән балаларга йогынтысы бик зур, чөнки сәләт аларга шундый мөмкинчелекләр бирә, алар һәрберсе үзенең сәләтен дип әйтгәндә үзенең мөмкинчелекләрен ача ала. Сәләткә гомумән мин шундый ук көчле бердәм булырга киңәш итәр идем. Шулай үзенең дәртен югалтмаска, үзенең үзенчелеген югалтмаска, башкаларга карамыйча үзенекен үстереп, үз ичендә көч туплап, һәм ул көчне, ул җылылыкны күбрәк кешегә күбрәк таратырга, өләшергә шундый киңәш. Сәләт үссен, сәләт ныгысын, сәләтнең низамәтләре мәңгелек булсын, сәләтнең кыйбласы төгәл булсын, туры булсын. Кешеләр сәләтне үстерсен, ныгытсын, сәләтлеләр тагын да күбрәк булсын. Һәм мәхәббәт телим гомумән сәләткә, сәләттә булганнарга. Hər yolunu kilgən vaxtda bizim üçün bir яңа кешеләр ачам, яңа дуслар ачам. Һәм шулай ук сәләт минем өчен ул әлбәттә бер энергия. Менә көн саен сәхнәгә чыгасың, син балаларны күрәсең, аларның елмаюларын күрәсең, аларның йөзләрен күрәсең. Һәм шулай ук үзең тукланасың энергия белән. Монда бик рәхәт, мин рәхәтләнеп кайтам һәр ел саен. Должен сказать, что я застал здесь вот такую реальную живую жизнь, очень много разных замотивированных людей, которые кто-то давно, кто-то недавно большой увлеченностью рассказывают о своих делах, и дети, которые понятно, как вот в такой безопасной, комфортной среде, совсем погружены в какую-то свою внутреннюю жизнь. Это классно, я понимаю, почему это место для такого количества людей служит точкой притяжения.